прокуратура органдарының, ошо парламенттен ушул нерсе көп көтөрүлдү. Прокуратура органдарының халкыра һәм җәмгыять белән хамкорлыгы юк. Башка дәүләт прокуратуралары белән исчил хамкорлыгы юк җинаятьчылар мәсьәләсендә. Ягъни буны мәсәлән мисал тарихында әйтүбез мөмкин. Нодырова Кадырова исемле 23 яшьлек Анкарада депутатның үйдә халак булды. Халак булу сәбәпләре хәле номәлум, ләкин бер тарафтан өзге суйкаст дишәпти, икенче тарафтан җинаять. Прокуратура бу мәсьәләдә Өзбек прокуратурасы хәле хәм җим турыпты. Инде кайсы дәүләттә әйтәбез? Түркия. Нимә өчен сорау җөнәтелмәде? Сорау җөнәтүштән алдын оша ике дәүләтләрне прокуратураны уртасында шартнома төзелеш керә. Демәк, юк, асосы. Демәк, эшләш кирәк уның. Ә кәнчә мигрантыбыз 2 миллион фукараебыз ташкарыда? Эшләябез. Кәнчә дәүләтләрдән ике томонлама мөнәсәбәтләр тикләнде? Кәнчә фукараларга ярдәм бирелде? Нимәгәдер мәгърәләшүн турысы гапырмайды. Шу фақат битта факты авалатты, мана прокуратура эшләмәйди диде. Ну, инде факт. Бунга умуман каршыман. Келе, каш икта қолдан чыкады. Хам яхшы эшлә бар, хам яман эшлә бар. Сизнең без вазифабыз шу әлеге салби амалиятты кемайтырыш, салби амалиятты кемайтырыш аркалы инсонның хукук манфаатын химоя кылыш. Вазифа кылып билгеләрлек өзебезгә, мана карасы яхшы булады.